кебек янып, киеп йөргән, янда дуслар булу бик кирәк. Әйе, хәзер халкым дип янмаган милләттәшләр җирдә бик сирәк. Бердәм булу безнең өчен мөһим, берләштерсен безне нурлы Казан. Безнең теләктәшлеккә көч биреп, яңгырап торыр таңда моңлы азан. Бер Раббыбыз безнең яклы булып, ярдәменнән безне ташламас. Милләтенә, халкына битараф булган мондый изге эшне башламас. Мин һәрвакыт горур була белдем, көрәшергә һәрчак өндәдем, дөреслекне һәрчак таләп иттем, гаделсезлеккә мин күнмәдем. Минем халкым һәрчак горур булды, бәхет телим гүзәл халкыма. Мин милләтем, халкым дип яшим, тугры булып биргән антыма. Татар каны ага тамырлардан кайнап тора, әле ялкынланып. Без булганга әле дөнья гөрли, таңнар ата җирдә алтынланып. Автор Гөлнур Вәлимова.